Iniciar, Inês, Nilgün'ü ikisi bilsinler. Kızımda iğne gel. Siz tatlı turasın mı kızım? İşte dururuz. Sen yalanı yaratasın mı? Bir yakıtı adam. Bek ko'p og'irliklar ko'rib, zo'r sinovlar qo'shamiz Gulnora. Lekin ko'p og'irliklar ko'rsa-da, u sinmay, sig'ilmay. Turmushining kuchli jillari o'tib olsa-da, u yig'ilmay. Ул башын югары күтәреп, ике кызына маяк булып, шын мәгънәсендә әйткәндә, көчле әни булып, һаман алга атлый. Арыгызны ничек уздырасыз? Монда бит авылда теге паркларда юк, чыгып йөрергә дигәндәй, урамга чыгасызмы? Ничегрәк Айгөл белән кайларга барасыз? Без менә урамга чыгабыз. Безнең менә бу клуб якын булуы безгә бик әйбәт. Анда клубларга кирип чыгабыз, шунда хәлләрен белеп чыгабыз Резинякаларның. Менә шул. Айгөл сизәме үзенең клубка барганын? Әйе, менә иде бер төрле клубка кергәчтен уже икенче төрле үзгәрә. Иде җырла дип әйтәсең, җырламыйм ди. Клубка кергәчтен рәхәтләнеп. Әйтәм, миңа да булсын шундый мәктәп димәндә, бу баланы димәндә. Нетте бар битте шундый мәктәпте, ниде Казанда Бондаренкада ди. Без надончыклар. Без домашнее обучениедә. Без ул әгәр дә без Казанда торсак, безгә килеп укыртырга тиешләр. Сез дип авылдан битте, укытучылар ничек сезгә килә ди. Юк, мәйтәм, без үзебез барабыз. Ничек киләсез мәйтәм, менә поездга утырабыз да киләбез. Буларны шаккаттылар. Ничек шул бала белән ничек җиргә була. Әйтәм, җөрибез, онсы мәйтәм безнең эш. Менә шул итеп бер калдырмыйча җөрдек. Быел тоже ул мәктәпкә барыр өчен дә атлыгып тора. Клубларда җырладык. Ул ниде беренче декабрьдә бит милләтләр декабрьсы. Анда матур итеп беренче тапкыр зур сәхнәгә чыкты. Ул битендә Зинадовский кебек, зур орча. Бөтенесе шаккаттылар Айгөлгә. И шуннан без сәхнәгә менә башладык. Thank you.